интернеттен ашып bir нәрсе көрсәттеләр, мен ошо каттым. Интернетте язган Тукай, Габдулла Тукай Кытайда туып үскән татар шагыйрь дип язып куйганнар. Буаларның Тукайны үз итәргә тырышу инде, үзенә китеп санга тырышулары, хәтта Тукай авырып киткәч, Кылҗа дигән шәһәр татарлары Тукайны үзләренә дуаларга чакырган булганнар. Ул турыда рәсми мәгълүматлар да бар, аны кем чакырган да безгә атап сөйләделәр. Ләкин анда кайберсе бер әйтә, Тукай Кытайда булган дип безгә ышандырып сөйләде. Без аңа ышанмадык әлбәттә. Ләкин алар Тукайны үзләренә китәселәр килгән. Кытай дәреслекләрендә 7нче сыйныфлар өчен булар инде ул Габдулла Тукайның эш биткәч уйнарга ярый дигән шигыре бар. Аны кем керткән, ничек керткән? Кытай балалары Тукайны укып үсә дигән була. Кылҗа шәһәрендә Габдулла Тукай исемендә урам бар. Бар дип әйтим мин аны, чөнки һәр татар аны белә, кайсы татардан сорасаң да алып бар күрсәтәләр. Бездә анда булдык урамда. Бик матур урам, сәүдә урамы дип әйтергә була, кибетләр. Ул бездәге Тукай урамыннан матур, киңрәк. Аны чыгару беренчедән үзе бер ничек дип әйтим, зур мәшәкатькә әйләнде. Инде без кайтканда аварияга очраган идек. Мен үзем рульдәйм, күпердән ашып 8 метр әйләндек тә исән калдык. Аллаһ Тәгалә бару. Һәм шундан соң, беренче ай инде яраларны төзәтергә туры килде дигән сыңган сөякләр яланган шәһәр безнең. Бер ел эчендә язып бетердек без аны. Ләммә чыгарып булмый. Чөнки бойлар эзләп бирдем мин булышыгыз әле дип. Изигә эшләгәнсез, молодцы дип җекәдән сөйләләр дә, шуны белә бетә. Аны менә үзебезнең Арча җигете депутат инде ул Телеком оешмасының генераль директоры Азатулла Шафигуллиманы ишетеп алганда үзе чакырып, "Давай кул язманы китер әле" дип. Менә алар яңа булыштылар. Сәфәргә чыгу шулай ук. Минем исәптән дип әйтергә була инде аны. Мин бурычларны 3 ел түләдем. Машинаны кыйла бергә 5 ел. Машина кайда калды? Калды. Кустанайда татарлар әле сүтеп куйганда инде, монда сатылмас, сатып булмас дигән запчастларга дип хат дип. Визаларда документлар шартлар бар булды. Без тенсен эшләтеп дигәндә Алматыда татарлар булышты. Мин машина белән бит Алмат нигә бардык без? Уральскида бер атна яшәдек, ирәндек, аннан соң киттек Астана, Караганда, Алмата, шул шәһәрләрдә Кустанай. Кыскынганлык минем үземдә дә бар. Менә мондый 20 мең чакрымлы гына Ирак сәфәргә 46 көнгә Казаннан Жайыкка, аннары бөтен Казакстан буйлап, Көньяк Казакстанга, аннары Кытайга бару. Бәлки бу чыннан да теге ишкынган кешеләргә генә хас әйбердер. Яхшы мәгънәсендә.